Бүген кризис кысылтап, бөтен әйбергә бәя арткан вакытта дару базары да читтә калмый. Кайбер даруларның бәясе берничә тапкырга арткан. Татарстанда сәламәтлек саклау өлкәсен күзәтүче федераль хезмәте башлыгы урынбасары Любовь Шәйхетдинова әйтүенчә, бәя артуга өлешчә кризис та сәбәпле. Чөнки дарулар 90%-ка диярлек чит ил компонентларыннан эшләнә. Әмма дару базарындагы киеренкелек 10 ел элек бу тармакта шартларны җиңеләйтүче кануннарны кертү белән башланган. От аптеки до аптеки должно было быть не меньше 500 метров. После того, как мы с вами вступили на рыночные рельсы, посчитали, что это норма предельная, что все-таки аптеки это тоже составляющая часть рынка, и поэтому свобода, то есть можешь ларек открыть рядом. Элек ике дарухана арасында 500 метрдан да ким ара булмаска дигән канун бар иде. Хәзер бу тармак бизнес кулына тапшырылды. Әйтик, Татарстанда 20 мең төр дару әйләнештә йөри. Без шуларның кеше гомере өчен иң мөһим саналган 600 генә бәясен тикшерергә хаклы. Калганына дарухана хуҗасы нинди бәя тели, шундыйны билгели. Монда көндәшчелек башлана инде. 500, а у другого 200, то пойдут к тому, у кого 200, оборот будет больше, и выживет, естественно, тот, у кого цена может быть пониже. Көндәшчелек булган җирдә билгеле бәя зур роль уйный. Шуңа да табыш ягын гына кайгыртучы эшкуарлар арзанлыктан сыйфатсыз дарулар белән мавыга. Нәтиҗәдә гади кеше зыян күрә. Альбин ханым үзен шундый эшкуарларның корбаны дип саный. И она да якынды, бәясе арзанрак инде дип, шәхси аптекка кергән идем даруханәгә. Балага 2 көн эчерттек, 3 көн эчерттек, файдасы юк даруның. Һәм ашыгыш ярдәм чакырткач, алар инде даруны карадылар да, сез ди каян алдыгыз дип сорыйлар. Мин инде әйтәм, менә шулай шәхси аптекадан дигән идем. Бер кайчанда ди андый даруларны алмагыз шәхси аптекадан дип киңәш иттеләр. Инде ди акчагызны жәлләмичә кыйбатрак булса да дәүләт шелтәрләреннән алыгыз диделәр. Һәм мин инде шулай дигәч шаптым даруханәгә, алып кирип бирдек даруны. Һәм кичкә баланы шуннан да температурасы төште, хәле дә яхшырып китте. Ул менә амоксиклав дигән дару иде. Ирем белән кич белән чагыштырып карыйбыз, тышлыклары бер төрле, бернинди аермада булай безнең күзгә ташланып тормый. Русия премьер-министры Дмитрий Медведев агымдагы елда дару бәяләренең 20%-ка артуын фаразлый. Дарухана янында сораштырган казаннар исә дару бәяләренең инде нык артуын әйтә. Өстәвенә даруларның кайсы чын, кайсы ялган икәнен дә белеп булмый диялар. Прям ах, вот шундай хәзер теге самые акча купалалар бикрек. Препараты, я считаю, что очень дорогие. Необоснованно, потому что я здесь живу давно, и столько аптек накладывают. Бәяләр бик кыйммәт. Безнең ишек алдында гына берничә дарухана бар. Билгеле, аларның һәрберсе дару сатып акча эшли. Бу даруларның үз бәясе түгел. Бәлки сатучылар үзара килешеп шундый бәя куядыр. Шуны әйтә алам, бер үк исемдәге дару чит илдә эшләнгәне Русиядә ясалганына караганда күпкә көчлерәк, бәясе дә артыграк билгеле. Наши вообще, по-моему, не действуют. Никакого результата нет, понижения давления. Шул мазь элек без аны 38 сумнан аладырык. Ул хәзер 82 сум. Вот менә шуннан делайте выводы. Хәзер бөтен нәрсә бизнеска күчте инде. Бар нәрсә бизнеска күчте. Конечно, ул аптекалар медицина бизнеска күчү бик начар. Вот ул, во-первых, и на нашем социальном положении сказывается, вот. И на здоровье зачастую, конечно, сказывается. Это плачевно, это непоправимо. Нельзя этого делать. Боюсь их употреблять. В чем? Потому что я, значит, как сказать вам, как реклама идет, очень много недоверия к этим лекарствам. Республикада ялган дарулар сату юк дәрәҗәсендә, әмма сыйфатсыз, куллану вакыты тәмамланган дару сату очраклары шактый икән. 10 лет действует патентная защита. То есть 10 лет препарат может быть только оригинальным и продаваться достаточно дорого. После 10 лет другие производители имеют право Һәрбер даруның үз патенты бар. Шундыктан 10 ел дәвамында аның копиясын ясый алмыйлар. Әмма бу вакыт узгач, төрле ширкәтләрдә әлеге даруның төрле вариантларын тәкъдим итәләр. Билгеле, копиялар оригиналга караганда көчсезрәк булырга мөмкин. Безнең хезмәт тикшерү нәтиҗәсендә 2014 елда Татарстанда 16267 упаковка дару юк ителгән.
сифатсыз даруны юкка чыгаруны сатучы үзе башкарырга тиеш. 267 упаковок недоброкачественных лекарственных средств. И те, у кого обнаружили, они уничтожают это за свой счет, проводят. Бүтін дүния сәлемәтлекне саклау оешмасы тикшерүләренә караганда ялган дару җитештерү һәм сату буенча Русия белән Кытай, Һиндстан, Бразилия, Төркияне артта калдырып, беренче урынга чыккан. Бүген Русия дару базарының 12% ялган дарулардан тора икән. Белгечләр кризис сәбәпле бу сан артырга мөмкин ди. Шуңа да тикшерүчеләр халыкка дару алганда аның тышкы кыяфәтенә, эчендә куллану инструкциясе булуына, тышлыгында хаталарсыз язылышка игътибар итәргә куша.